син онтурсын. Минем гөмерен суган чәчәк булып, üzülüp төшәр синең алдына. Син үтересен аны таптап яншып, көзгә салкын җиле яңгырда. Син онтурсын әле күптән түгел, бу ягымлы нәфис чәчкәнен. Гөлбәкчәне синең бизегенән, сине назлап хуш ис чәчкәнен. Син онтурасың язгы алсу танда. Ян терезен аша сузылып, анын сине котлап сәламләвен, тан җиленәнен, сибелеп тузылып. Син онтурасың гөлләр арасында, гөрләп үткән исем бәйрәмен. Бәйрәменә котлап өстелдендә. Дулкынлаган чәчәк бәйләмен. Көзгә бакча буйлап ашыга-ашыга. Танышына үткән вакытында. Исенә дә килмәс сулган гүлнең сыкрауны аяк астында. Син керерсенә өйгә көздән кашып, терезенән ябып бекләрсен. Юк, син инде хәзер сулган гөлне бусагыннан атлап кертмәсен. Сынган күңел наздан мәхрүм булып, сүнер ялгыз җирдән ятылыр. Сөю, вәгъдә, антлар. Ах, барсы да һич булмаган кебек онтылыр.